Hayırlı kеш, hürmetli televizor qarawçılar, isәнмесез? Саба Духутнары телевидениесі шираттағы отна информацион программасын қарарға шоқыра. Бүгін 28 июль, жұмға күн, район тұрмышы турында алдағы минутларда студияда Гүлназ Гатаулина һәм бүгінгі шығарылышта. Районыбыз егеншілері ураққа түшті. Ғаилә әгзасына әйләнгән кеше дусларыбызға квалификациялы медицина ярдәмен үзебездә дә алып була. Бойлар собасында урнашкан үзәк китапхана танып булмаслык итеп үзгәртелә. Биредә зор реконструкция эшләре бара. Хәзер барысы хакында да тулырак сөйләрбез. Районыбыз игенчеләре уракка төште. Быелгы урып җыю сезонында 22420 гектар мәйданнан игеннәрне җыеп алырга кирәк. Шуларның 7000 гектары көзге, 15350 гектары язгы культуралар. Бүгенге көнгә уңыш чыгышы 1 гектарга 30-34 центнер тәшкил итә. Урып җыю кампаниясын беренчеләрдән булып Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгы, Шытсу, Килдебәк, Уртасаба, Нырты хуҗалыклары башлап җибәрде. Диләрә Җаббарова хәбәре. Hava температурасы күтәрелү белән тәңгәл килеп, районыбызда урып җыю эшләре дә кызганнан кыза бара. Басуларда иртәдән кичкә кадәр комбайннар гөрелтесе тынмый. 1106 гектарда бертөкле кузаклы культуралар игүче Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгында да эш гөрләй. 50 гектар борчакны, 20 гектар солыны синажга салганнар. Калганнарын түкми-чәчми җыеп алу өчен игенчеләр һәр сәгатьнең кадерен белеп, тырышып хезмәт куя. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дигән акыллы гыйбарә нәкъ менә шушы ир-атлар хакында. Шушында инде 80 елдан бeri механизатор булып эшлим инде. Шуның 30 елын комбайнда инде. Шул иртә яздан иң беренче чыгам инде басуга. Көзгә кар яган шушында инде. Иң беренче ашлама тибәбез җир ачылуга. Аны чәчүдә аннары апрес көйтә агуда инде тагын тырмалау каток. Менә хәзерге секундә менә комбайнда җыябыз инде. Уңышны җыеп алгач тагын зәп сөрүдә инде хатыншабыз. Комбайнда һәр 12 сезонны шимба инде, булай шутлап барган юк. Бүтән вакытта колхозда шунда КамАЗда машинада йөрим. Камбург вакытында комбайнга утырам инде. Язгы сәчүләр вакытында трактор белән тырмага да чыгып алабыз. Бүтән эштә булышабыз инде, бүтән эштә бергә эшлибез. Нашы акрыс комбайнда 2нче ел эшлим. Язгы сәчүләрдә тырмада җытмалыйбыз, катоклыйбыз, төрле вакытлар була инде, төрле вакыт, төрле эшләр була. Менә бу елда Аллага шөкер әйбәт уңышлар. Исән сау җыеп алырга язсын. Атылмыйча, силләмичә барыгызга да исәнлек, саулык, тазалык, байлык. Шәшүгә язгы дым биткәнче 13 апрельдә ук тотынганнар. Уңышның сөендерерлек мул булуын шуңа бәйләп аңлаталар. Данил Сайфуллин 2010 елдан Авыл хуҗалыгы академиясын тамамлаган. 1 ел хәрби бурычын үтәгәннән соң 2011 елның 3 августыннан бирле ул Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгында агроном булып эшләй. Монның уңышы 40 центнердан артык чыгып бара, алайса. Саламы туратып барабыз инде. Бу турату бар җиргә күпме дә булса ашлама шуңа эшкәртеп менә хәзер тирәнәйт К700 чыгачак алабызса тирәнәйтергә 30 см тирәнлектә тирәнәйтәбез. Безнең хәзерге вакытта 110 гектар җир тирәнәйтелгән. Ошол 30 см тирәнлектә эшкәрттек инде 22 см-да Нихол трактор белән, тирәнәйт агрегаты белән основной оборотка биртелә инде ул 22 см эшкәрттек 60 гектарны. Киләсе ел уңышы турында да ныклап кайгырталар биредә. Шәшү әйләнеше дә сакланып килә. Быелгысы елна ала бирсә 300 гектарда көзгө культуралар шәшергә планлаштырыла. Җирләр әзер. Әле ала бирсә тагын бер кат булырмы, 2 кат булырмы, бер эшкәртеп аласы булар шул көзгө культураларны. Ашлыкны үстерү һәм җыеп алу гына түгел, тулаем уңышны саклап калу да мөһим. Сугылган ашлыкны амбарга КамАЗ машинасы белән Фәрит Мөхәммәтҗанов һәм ГАЗ-53-тә Галинур Нугманов ташый. Биредә дә өзеклекләр юк. Амбарга кайткан икмәк ашлык киптерү комплексында чистартылып, тиешле дәрәҗәгә китерелеп, складларга сакларга урнаштырыла. Эш барышында килеп туган проблемаларны механизаторлар белән бергәләп хәл итәләр. Киңәшле эш таркалмас ди хуҗалык җитәкчесе Зөфәр Мөхәммәтшин. Бертөкләрнең чыгышы бик әйбәт. Быелгы ел өчен бик әйбәт дип инде, пока 37 ситнер среднем берип барабыз. Ну, ел җыеп алып бетергәндә инде 40 ситнер белән чыгырбыз дип торабыз. Чөнки безнең көзгә арпа Biz ikinci yıl egəbiz anı uzğan yılda ol bizden 50 sitnerden artık vergen hektarından. Bu yılda 50 sitnerge yakın verdi. Oruçta 40
45-46 центнер бере. Көзге бұдай әзірек болды, анысы 29 центнер ғана шықты. Тулайым енді біз ойлап тұрабыз 40 мың центнер оңыр жиып алып қайтырға деп. Бүгінгі күнде мына 10 мың центнер енді қайтты, 25% обырғыны бітірдік деп тұрабыз бүгінгі күнде. Күш һәм тир түгіп жиып алынған икмәкнең бәрәкәте булсын. Район күләмендә баручы төзелеш реконструкция эшләре ел әйләнә туктамый дәвам итә. Берсен төзиләр, икенчесен төзекләндерәләр. Республикада тормышка ашырылучы милли проектлар да гамәлдә. Соңгы иң зур ремонт эшләре бүгенге көндә район үзәк китапханәсендә алып барыла, аның янәшәсендә парк төзелә. Тулырак киләсе хәбәребездә. Якташыбыз академик Әбрар Каримуллин исемен йөртүче район үзәк китапханәсе бинасы 1964 елда район комитеты буларак сафка баса. Ул еллардан соң бина статусы буенча үзгәреш кичереп 1991 елдан китапханә ролен үти башлый. 15 ел элек ремонт кичергән китапханә быел республика программасы нигезендә яңадан реконструкцияләнә. Хәзер исә биредә барда заманча булачак. Тышкы ягыда, ичедә төзекләндерү эшләрен Казан шәһәренең Интехстрой төзелеш оешмасы алып бара. Bütün нәрсәне үзгәрттек. Безнең монда коры стена гына калды. Bütün штукатурларына кадәр демонтаж ясап, яңадан менә штукатур итеп, яңа идәннәр, стяжкалар, бөтенесен эшләп, андары фасадларны тоже үзгәртәбез. Түбәләрен яңарттык. Шул яңа композиционный материаллардан мокрый фасад белән тышланачак. Уже 50% почти эшләнде дисәк тә була инде. Монда хәзер сез нәрсә мрамор җыясызмы? Безнең бу брикс дип атала торган идән, шул мраморны ватып, менә шулай иттереп җыябыз инде без аны. Төрле пигментлар кертеп, төрле төсләр бирәбез. Безнең Алла бирсә, бу идәннәрне эшләп бетерсәк, уже чистовой отделкага керәбез. Түшәмдә тоже төрле мотор освещение утлар дип әйтик инде. Шундый. Армстронг дигән не bileyim, patolog Armstrong diye atalayım. Бинаның эчендә стеналар 2 катта штукатуркаланган, өстеннән тагын декоратив рәсем белән капланачак. Коридор идәннәренә дә мрамор плитәләр җәелә. Бүлмәләрдә зур үзгәрешләр сизелә. Кайберләре берләштерелгән. Әмма элек китаплар торучы бу зур зал укучылар өчен булачак. Анда баскычтан күтәрелеп балкон өлеше дә эшләнә. Тарихи чорны хәтерләтеп торучы бөек юлбашчы Владимир Ленин сурәте үз урынында калачак. Һәр бүлмәдә яңа радиаторлар урнаштырылган, ут чыбыклары яңартылган. Ул безнең 23 елның башыннан башланды. Без январь айында китапларыбыз белән бергә күченеп тордык. Менә 64 елда салынган шушы матур бинага Аллага шөкер төзүчеләребез инде ничә ай буе тырышып ям кертәләр. Инде ул киләчәктә гомумән бөтенләй үзгәрәчәк. Безнең китап укучыларыбыз әле танымый торыр дип уйлыйбыз, чөнки тышкы өлеше, фасады да һәм эчтәге бүлмәләр бүленеше дә инде күп үзгәрешләр кичерде. Укучылар өчен, барысы да укучылар өчен, аларга җайлы булсын өчен эшләнә. Безнең инде иң беренче үзгәреш зур уку залына керде. Элек без анда абонемент буларак хәтерле идек. Китаплар тора иде безнең анда. Менә шу 40 мең китапны үзенә сыйдырган бүлмәне без инде китаплардан бушатып, аны архив бүлмәсенә күчереп, уңайлы итеп, китап укучыларыбыз белән очрашулар уздыра торган, мастер-класслар уздыра торган, инде балалар, гаиләләр белән бергә ял итү урыны, яшьләргә җайлашкан урын булачак ул безнең Алла бирсә. Зур зал булачак Алла бирсә. Әгәр инде менә бу арада бик мәшәкатьле вакытыбыз, грант эшлибез. Ул инде 15 миллион сумлык грант. Инде райондашларыбыз теләп торсын иде. Хәйре белән менә бу грантны отсак, безнең китапханәбезгә бик күп яңа мебель, оборудование, яңа китаплар алу мөмкинлеге булачак. Булай инде район җитәкчелегенә, республика җитәкчелегенә без бик зур рәхмәтле. Менә китапханәбезгә шундый зур игътибар булуына. Бинаның тышкы фасады дымлы штукатуркадан гыйбарәт, аралары композит панельләр белән эшләнәчәк. Дизайн проекты буенча китапханәнең каршы ягында түбәл эшендә киштәләргә тезелгән китаплар, яны басып торган 2 китапны хәтерләтәчәк. Биредә тагын бер яңалык, китапханә ишек алдында парк төзелеше. Ул Тура һәм шәһәр мөхите милли проекты кысаларында эшләнә һәм шартлы рәвештә хәзергә аны Тукай паркы дип йөртәләр. Бүгенге көндә беренче этабының эшләре дәвам итә. Яктылык линияләре урнаштырыла. Гомуми кулланылыш өчен бар таләпләргә туры килүче бәдрәфтә төзелгән. Паркта бөек шагыйребез Габдулла Тукай бюсты ял итү, күңел ачу, китап уку өчен зоналар булыр дип көтелә. Төзелеш белән Казан шәһәренең Агварей компаниясе шөгыльләнә. Менә бу урында да безнең bütün нәрсә китап укучыларга җайлы булачак. Балалар белән килеп ял итү өчен, үзең генә тынычлап китап уку өчен дә, яшьләр белән җыелып утыру урыннары да. Менә бүгенге көндә бик зур эш башкарыла. Шушы китапханә без
урынында, бакчасында, эчендә төзүчеләр көн-төн тырышып эшлиләр һәм тиз арада без менә бу матурлыкны күрә алырбыз һәм файдалана алырбыз дип уйлыйм. Бу сезгә дә зур эшләр өстәйиннән. Бу зур хезмәт. Без инде әзерләнәбез. Яңа форматта, яңа җиһазлар белән китап укучыларыбызны үзебезгә күбрәк җәлеп итә алырбыз дип уйлыйбыз. Бездә кызыклырак һәм файдалырак булыр алабыз. Паркны төзү 2 этапта башкарылачак. Әмәне китапханәдәге реконструкция эшләрен сентябрь айы ахырларына тәмамларга дип планлаштыралар. 2013 елдан Татарстанда гамәлдә булган үзара салым нәкъ менә халык тәкъдим иткән проект. Һәр авыл җирлеге халкы аның күләмен җыеннарда, очрашуларда үзе хәл итә һәм аны нинди максатларга тотарга икәнен дә үзе тәкъдим итә. Татарстан хөкүмәте үзара салымның һәр сумын 4 тапкыр арттырып өстәмә финанслый. Димәк, күбрәк җыелган саен отышлы, күләмле эшләр башкарырга да күбрәк мөмкинлек туа дигән сүз. Районыбызның Шикше авыл җирлегендә авылларны юллар яшәтә дигән гыйбарәне искә алып, үзара салым акчасын фәкать юлларны төзекләндерүгә тоталар. Быелгы сезонда да Яшен оешмасы ярдәме белән Сәрдәдә 140 метр, Олан елгада 170 метр юлга таш түшәлгән. Район хакимияте булышлыгында Сәрдә авылында шулай ук 400 метр юл салынган. Анда Балтачның юл төзүчеләре хезмәт куйган. Әле планнары тагында зур. Шикшедә җәяүлеләр йөри торган күперне яңартырга уйлыйлар. Бу эш 650 мең сумга төшәчәк. Кешеләрнең генә түгел, йорт хайваннарының да сәламәтлеген даими кайгыртып тору зарур. Саба районында яшәүчеләр дә хәзер 4 аяклы тугры дусларын ветеринария клиникасына алып килеп тиешле медицина ярдәме ала. Биредә шулай хайваннар өчен профилактик чаралар буенча да хезмәтләр күрсәтелә. Тулырак Райла Галәвина хәбәрендә. Саба үзәгендә мәктәп урамы 54 А йорт адресы буенча ветеринария клиникасы дигән элмә такта куелу хайваннар асраучылар өчен зур шатлык булды. Бигрәк тә эт, мәче кебек 4 аяклы дуслары булганнар бу яңалыкны көтеп алды. Хайваннар да кешеләр кебек сәламәтлекләрен даими кайгыртып торуга мохтаҗ. Здравствуйте. Здравствуйте. Проходите, собачку ставьте на стол, врач вас примет. Нина Ланкова, Наталья Гумирова ветеринария табиблары. Ульян өлкәсендә югары белем алып, шунда хезмәт юлларын башлаган кызларга язмыш гаиләләре белән саба якларына килеп төпләнергә мөмкинлек бирә. Һәм алар һөнәри эшчәнлекләрен үз вет клиникаларын ачып дәвам итәләр. Моңа кадәр йорт хайваннарына төрле профилактик чаралар, медицина ярдәмнәре кирәк булганнар хәзер һич икеләнми аларга мөрәҗәгать итә алалар. Предоставляем услуги такие, как хирургия, терапия, вакцинация, стоматология. Но стоматологии не так много, конечно, услуг предоставляем. Многие спрашивают про протезирование. К сожалению, у нас такого нет, только ультразвуковая чистка зубов и удаление зубок. Еще лечение крупнорогатого скота, мелкорогатого скота. И в скором времени появится искусственное осеменение. Кабул итүләр алдан язылып алып барыла. Шулай ук өйгә чакыруларга да баралар. Выезд на дом тоже осуществляем, и некоторые операции можем производить, соответственно, дому. Бүген ветклиникага этен алып килгән Рамина да Сабада мондый хезмәт күрсәтә башлаулары бик яхшы ди. Алар Бивер-Йорк нәселле этләренең йонын даими алдырып торалар. 1 яшьлек Августа бу таныш процедураны шуңа карусыз кабул итә. Табиблар эшләгәндә үзен тыныч тота. Безнең Августка 1 яшь. Монача без аны Казанга алып бардык. Монда хәзер Сабада ачылды. Без аны 5 тапкыр кистердек. Хәзер монда Сабада ачтылар. Бик зур рәхмәт бу апаларга. Без монда тагын бер киләбез. Этләр, мәчеләр нәселләренә, йоннарының үсешенә, массасына карап, елына ким дигәндә 2 тапкыр алдырылып торырга тиешлеген ассызыклый табиблар. Бу бигрәк тә җәйге эссе чорларда йон арасында була торган борча толпаннардан саклану, тире авыруларын профилактикалау максатларында зарури. В данном случае собака имеет длинношерстный покров. То есть, соответственно, шерсть всегда будет растать. Из того, что он обитает на улице, у него будут образовываться колтуны, грязь и в дальнейшем дерматиты разного характера. Поэтому таких собак обычно всегда подвергают грумерским услугам. В данном случае это будет стрижка под ноль, потому что такие колтуны никак не вычешутся. Есть такие породы собачек, которых обычно не стригут. Это такие как хаски, их только вычесывают. То же самое с кошечками. Кошечек обычно стригут 2 раза в год, в зависимости от шерсти.
Табиблар хайваннарның йонын алганнан соң үзләре үк аларны биткә каршы дарулыйлар. Ә 2 атнадан вакцинациягә чакыралар. Планлы прививкаларны да алып баралар. Алга таба эшчәнлекләрен киң җәелдереп, график нигезендә авыл җирлекләренә дә чыгарга җыеналар. Стерилизация кошки у нас стоит 2200, а стерилизация кота всего лишь 1000 рублей. Это самые популярные наши услуги. И стрижка кошечек у нас тоже 1000 рублей с учетом седации уже. Поэтому добро пожаловать, будем рады видеть всех. Табиблар Саба районы буенча телефонда WhatsApp төркемендә булдырганнар. Киңәш тәкъдимнәрне алдан язылуларны биредә дә алып баралар. Кабул итүләргә исә мәктәп урамы 54 А йортында көтәләр. Мәктәп укучылары яратып ял итүче Кояшкай лагере быел аграр көллият базасында үз ишекләрен ачты. Шушы көннәрдә аның чираттагы сменасының тантаналы ачылышы булды. Биредә ял итүче балалар белән Әлфия Мөбәрәкова аралашты. Җәй ул кечкенә генә тормыш. Балалар аны көтеп алалар. Лагерларда ял итү өчен җан аталар. Әллә кая барасы да түгел бит. Үзебезнең районда оештырылган Кояшкай лагере ял итү өчен менә дигән урын. Ул быел беренче тапкыр Саба аграр көллияте базасында уза. Биредә шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. 3нче көн быелгы сезонда Кояшкайның соңгы смена ачылу тантанасы булып узды. Зур иркен залга балалар җыелган. Аларның өсләрендә сары, яшел, кызыл футболкалар. Бу инде отрядлар төсен билгели икән. Лагерда 80 бала ял итә. Күбрәк спорт белән шөгыльләнүчеләр җыелган. Бүгенге көндә 80 бала ял итә. Алар һәрбер спорт төрләре белән отрядлап бүленгәннәр. Безнең беренче отрядта волейбол, икенче отрядта шахмат, өченче отрядта җиңел атлетика, һәм инде 4нче отряд шахмат буенча бүленгәннәр. Һәм инде безнең көндәлек 2 сәгать тренировка, алар тренировкада булалар. Тренировкадан соң инде безнең тихий часта әзрәк ял итеп алалар, һәм инде кичке мероприятиялар. Лагерда балаларның яллары күңелле булсын өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Бик яхшы тәмле ашаталар. Һәм инде күңелле чаралар булып тора. Ледовыйга барды, бассейнга, һәм инде шулай Казанга да барабыз алла бирсә. 18 көн дәвамында балаларга спорт серләрен махсус тренерлар төшендерәчәк. Биредә яшьләр үзәгендә эшләүче тренерлар эшли, һәм шулай ук инде вожатый кызларыбыз да үзебез яшьләр үзәге, һәм инде безнең студентлар бар. Студентлар вожатый кызларыбыз. Алар инде бик күп опытлы, бик күп лагерларда эшләгән вожатый кызлар. Менә көткән көн килеп җитте. Лагер ачылышына Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов килде. Бүгенге көндә безнең киләчәк буынга көннән-көн арттыра үзенең игътибарлыгын һәм мөмкинлекләрен. Сез инде аны үзегез тоясыз да, беләсез дә. Һәм инде киләчәктә дә шулай булып кала күрсен. Но сезнең белемегез, сезнең хәрәкәтегез ул сезгә булдыра аласыз. Шуның өчен мин һәр вакыт әйтәм, тазалыкны һәм белемне сатып алып булмый. Шуның өчен үзегезне һәр вакытны саклагыз, берегезне-берегез хөрмәтләгез. Ул вакытта сезнең бөтен нинди хыяллар аз бар, бөтен тормышка ашар. Сезгә уңышлар, матур итеп ял итәргә, һәм инде менә безнең сезнең белән шөгыльләнә торган бүгенге көндә тренерлар, вожатыйлар һәм бүтәннәре сезнең белән тоже алар нәрсәгәдер өйрәнәләр. Гомер буе өйрәнәсе. Шуның өчен берегез ярдәм итеп, матур итеп бу оешкан лагерларны күңелле итеп уздырырга ясын сезгә. Районыбыз мәктәпләреннән килгән балалар әле биредә 3 көн булсалар да, танышып, дуслашып, ярышларда катнашырга да өлгергәннәр. Лагерда ашыймысың? Әйе, лагерь әйбәт. Тәмле ашаталар, урыннар алам. Ә нинди урыннар аласың? Менә бездә булды йөгерү кеше, шуннан 2нче урын алдым. Менә шулай күңелле, рәхәт, гамсыз тормыш кичерә балалар лагерда. Балачакның күңелле дә, рәхәт тә мизгелләре аларны озата барсын. Районыбыздан чыккан иҗат әһелләре белән без һәр вакыт элемтәдә, Олы Норты авылында туып үскән. Хәзерге вакытта Түбән Кама шәһәрендә яшәп иҗат итүче Рушания Габбасова үзенең шигырьләре һәм проза әсәрләре белән танылган шәхес. Киләсе сюжетыбыз аның иҗаты турында. Дөньяда шундый кешеләр була. Аның белән бер аралашып сөйләшәсең дә, ул күңелдән чыкмый. Аның әйткән сүзе,
күз карашы, фикерләре сине озата бара. Бүгенге әңгәмәдәшем нәкъ менә шундый кешеләрнең берсе. Ул Рушания Габбасова. Тумышы белән Олы Нурта авылы кызы. Мәктәпне тәмамлагач, Рушания Казан дәүләт университетына укырга керә. Укытучы һөнәрен сайлый. Казаннан Түбән Кама шәһәренә күчкәч, башы аягы белән мәгариф эшенә керешә. Аның 45 ел хезмәт стажы бар. Еллар агышы Рушанияне әдәбиятка алып килә. Ул шигырьләр, ә соңыннан проза әсәрләре яза башлый. Быел Рушаниянең Актым Шишмә буенда дип исемләнгән туган авылы тарихына һәм авылдашларына багышланган зур китабы дөнья күрде. Шушы уңайдан без аны Дулкын радиосы студиясына чакырдык. 1 сәгатькә якын сузылган тапшыру барышында авыл, аның табигаты, туган нигез, әниләрнең бөеклеге, үз һөнәренә тугрылыклы булуы һәм әлбәттә инде китап турында сөйләштек. Радио тыңлаучыларга Рушаниянең шигырьләрен дә ишеттердек. Кеше булып тугач кирәк, кеше булып калырга. Язсын иде, ни чәчсәң дә, шуны гына урырга. Яшәйдең бирешмичә, җилләр каршы искәндә, синештән йөзең балкып, кояш нуры төшкәндә. Дөнья малы бер ни түгел, булмасын күңел кара. Ничек яшисең дөньяда, шундый истәлек кала. Рушания Хаммат кызы табигаты белән авыл баласы. Ул гомере буе шәһәрдә яшәсә дә, җәйләрен туган авылында үткәрә. Бакча үстерә, тыныч һавада иҗат итә. Җирләр кибү белән мин инде монда. Тормышымның яртысы монда дип әйтсәң дә була. Көз аенда гына китәм, менә инде лаеклы ялга чыгырга исәбем бар. Гелдә эшемне туктатырга әле эшлидем. Һәм монда кайтсам, Түбән Камам тарта бераз. Түбән Камага кайтсам, авылым тарта. Менә шулай ярты ел тегендә, ярты ел монда бәлки яшәрмен. Инде Түбән Камада минем иң якын кешеләрем бүгенге көнне ул улым һәм оныгым. Минем бик яраткан кешеләрем шунда. Менә шулай дип уйлыйм. Юк инде авылны гел ташлап бетермим, беркайчан да исән икәнмен. Әгәр дә үз-үземне йөртә ала икәнмен, мин авылымда булачакмын, Алла бирсә. Кеше үзенең бөеклеген туган җирдә генә яхшы аңлый. Авылдашлары, дуслары, туганнары, Саба чишмәләре, әдәби иҗат берләшмәсе Рушаниянең кайтуын һәрвакыт яратып, сагынып көтеп алалар. Олы Нурта авыл мәдәният йортында июль уртасында гына аның иҗатына багышланган күңелләрдә дулкыннар дип исемләнгән зур иҗат кичәсе үткәрелде. Саба, Кукмара, Мамадыштан дуслары, туганнары тәбрикләргә килде аны. Чын иҗат кичәсе булды ул. Соңгы елларда Рушания Габбасова Саба дулкыннары телерадио компаниясе журналистлары белән дә дуслыкта яши. Безгә килеп тапшыруларда катнаша, китапларын алып килә, яңа әсәрләре белән таныштыра. Туган авылым, ташларыңа килеп сыеныр өчен сиңа кайтам, синдә табам яшәүнең ямен көчен. Сәламәтлек белән иҗатта гөрләп яшә, Рушания. Сабабызда халык өчен ял итәрдәй матур урыннар күп, бигрәк тә ял паркларына үз итеп яратып йөриләр. Ә кичләрен һәр шимбәдә күңел ачу кичәләре халыкны тагы да үзенә тарта. Сабада җәйнең матур кичләрен җыр бию белән үткәрү күркәм гадәткә әйләнде. Олимп ял паркында һәр атна ахырында районыбызның бер мәдәният йортыннан үзешчәннәр килеп халыкка күңелле ял кичәсе үткәрә. Узган шимбәдә эстафета Олы Нурта авыл мәдәният йорты үзешчәннәре кулында иде. Җырлар белән җиткерәбез йөрәктәге моңнарны. Урта Нурты югарыда, Шәбияш юрчи түбәндә, Олы Нурты, Завод Нурты, 4 авыл бер тирәдә. Бергә җыелышып, килдек кичке уенга. Дуслар, сез дә кушылдыгыз. Әйдә безнең уенга. Үзе данлы, үзе матур, Саба безнең туган як. Сез уйнаган, без җырлаган, истәлеккә калачак. Халкыбызның бик күп төрле уеннарын алып килгәннәр алар. Мәсәлән, Наза уены. Итәген сырлатканчы, үзен җырлакчы, римәле дусларны җырлатканчы, эй кара кошлар күз сак ишетелмәя, ошадын күңелләремә ятларга бирү кая. Саба халкына, ял итүчеләргә,
Матур кичә, концерт, уеннар оештыручыларга зур рәхмәт. Спорт районыбызда көн күрешебезгә көннән-көн ныграк үтеп керә. Авылларыбызда да моның өчен менә дигән мөмкинлекләр бар. Әйтик, Бигәнәй авылы яшьләре кичләрен һәм буш вакытларын спорт уеннары белән шөгыльләнеп үткәрә. Алай гына да түгел, төрле ярышларда катнашырга да вакыт табалар һәм яхшы нәтиҗәләр дә күрсәтәләр. Узган шимбәдә Сатыш авыл җирлегенә керүче Аккүл Бигәнәй авылында, авыл клубы янында урнашкан спорт мәйданында хатын-кызлар арасында волейбол уеннары булып узды. Турнир Бигәнәй авылы яшьләре кубогына оештырылды. Бәйге традицион рәвештә инде 3нче елын үткәрелә. Тарихы 10 елны үз эченә ала ди оештыручыларның берсе Салават Хәбибрахманов. Шушы җирлектә менә Бигәнәй авылында бу волейбол ярышын һәр елны уздырабыз. Шул 15 июльдә тирәсендә җәйнең иң кызган вакытында. Бу турнирны biz уже борын-борын заманнан фараз 10 ел тарихы бар инде бу турнирның. Шушы чит тирә-якларда biz үзебезнең площадкабыз булмаган кич, biz ел буе уйныйбыз. Казанга барабыз, Сабада, Балтачта. Шуңа күрә дусларны монда чакырып бергә уйнарга булдык инде. Егетләр уйнады, турнир балды. Менә 2 площадкабыз бар безнең, берсе тегендә, берсе монда. Үзебез эшләдек бүтәне берне. Сабар районы булышты, менә икенче елны шушы площадка сап бердиләр безгә. Бүгенге көндә безнең монда кызлар арасында волейбол ярышы бара. Бу турнирны 3нче ел уздырабыз. Рәхмәт командаларга килеп катнашалар, бик тә күңелле үтә. Нәтиҗәләр спорт шундый бер инде. Җиңүләр дә була, кайчакта. Призларга керәбез, тырышабыз никергә. Ул бәләкәй безнең зур түгел. Үзебезнең кешеләрне уйнатырга тырышабыз. Җегетләр менә үсә. Мәсәләсе килә инде. Теләк бер генә волейбол популярлансын, балалар занимация итсен дип беләсем килә. Киләчәктә шулай ярышларны оештырырга язсын. Соба, Шәмәрдән, Симет авылыннан бер юлы 2 команда, әлбәттә Бигәнәйнең үз кызлар командасы һәм Балтач районыннан килгән кунаклар 2 мәйданчыкта көч сынашты. Көндә бик яхшы туры килде. Вакыты белән кояш кыздырса, вакыты белән яңгыр да явып бетте. Шунда ук кызларны кайнар чәй белән сыйлар өчен самавырда кайнатырга куйдылар. Тәмле ризыклар да әзерләнде. Командаларның яхшы әзерлекле булуы уеннарны да кызыклы итте. Шуңа күрә алар бик киеренке һәм узак барды. Бигәнәй кызлары турнирны инде 2 ел рәттән җиңгән булганнар. Командада эшләүче яшьләр дә, уку йортлары студентлары да бар. Бу ярыш безнең кызларны уже 2нче ел уже үтә. Башка елларны ул малайларныкы белән булганда, бу ел без хотели аны әзрәк кенә үзләштерергә и вот кызларныкын аерым үткәрергә булдык. Мин Казанда 98 мәктәптә эшлим, укытучы булып, физкультура укытучысы. Хәзерге вакытта мин отпускада. Мен калса иң көчләре Шәмәрдән белән Балтач. Алар күбрәк безгә караган тренировать итәр. Безнең Бигәнәйдән без үзебез эшләр битәр кызгына, калганнар башка авыллардан инде. Шуңа безнең атнага тренировкалар 2 пятница, суббота гына. Балтач районы кызлары да яхшы кәеф һәм җиңүгә омтылыш белән килгән иде. Без основном шул волейбол ярышында гына инде. Бүтән вид спортлар әлегә юк. Пока шул волейбол. Нинди ярышларга барганыгыз бар? Республика сельский ярышларына. Результатлар нинди соң? Зоналардан чыгабыз, но урынга алып кергән юк, әле төрлечә була. Бүген нинди фикер белән килдегез? Беренче урын алырга дип килдек. Традицион волейбол уеннарының инде нәтиҗәләре белән дә танышыйк. 4нче урынны быел Саба кызлары яулады. 3нче баскычка Шәмәрдән командасы урнашты. 2нче урынга Балтач кызлары лаек булды. Ә менә Бигәнәй командасы быел да сынатмады һәм кабат җиңүгә иреште. Күчмә кубок тагын алар кулында калды. Призерларга оештыручылар тарафыннан грамота һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Райондашыбыз спорт стасы чоңгычы Алмаз Таипов бу көннәрдә Ханты-Мансийскида узучы лыжи-роллер буенча Россия чемпионатында җиңүгә иреште. Ул 15 чакрымга ирекле стильдә танылган Россия чемпионнарын артта калдырып, үзе үк Россия чемпионы титулын һәм алтын медален яулады. Якташыбыз бирелгән дистанцияны 30 минут 40 секунд вакыт белән килде. Чемпионатның лидеры булып барган Евгений Кудрявцевны дистанцияның 8 чакрым 800 метрында 18 секундка артка калдырып узып китте. Бүгенге көндә спортчыга 30 яшь. Ул Татарстан җыелма командасы составында чыгыш ясый. Бу узышта Олимпия һәм дөнья чемпионы Сергей Устюгов та катнашты, әмма 8нче нәтиҗәне генә күрсәтте. Ә безгә якташыбыз Алмаз белән телефоннан элемтәгә керергә насыйп булды. Ярыш һәм үзенең хис-кичерешләре турында ул менә нәрсәләр сөйләде. Бу ярышларга целенаправленный әзерләнү булмады инде. Аңа хәтле 2 атна Архангельск облысында Малиновкада идек команда белән. И мин туры монда килдем инде шушы ярышта катнашырга дип.
Жейге стартлар булыр дип инде ярый, Аллага шөкер, минем өчен тик әйбәт үтте инде. 20 дип уйламаган идем, дөресен әйткәндә, ярыш алдыннан шулай ук Серега да бар, Устюгов катнашты. Питерский команда бик көчле малайлар бар иде. Но шуңа карамастан дагы ярыш минем өчен бик удачный склад үтте и алхамдулилlah торга насып булды. Җәйге чемпионат Россиядә по лыжи роллеры мин беренче тапкыр катнаштым, моңынча катнашкан юк иде. Безнең өчен инде бу барыр как подготовительный период шикелле бара, ярышлар без аларга бик әзерләнмибез. Шуңа карамастан дагы мин бик шатмын тып булгач инде и дальше кышкы сезонга әзерлекне дәвам итәбез. Алмаз Таиповны чын күңелдән зур җиңүе һәм Россия чемпионы исеменә лаек булуы белән котлыйбыз. Алга таба мондый җиңүләре кабатланып торсын дигән теләктә калабыз. Сез Атна информацион программасында районыбыз яңалыклары белән таныштыгыз. Хәзер реклама булыр, аннан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз. Безнең белән калыгыз.